Мәчеттә татар телен өйрәнү ничегрәк була икән ул? Татарстан Диния назараты инициативасы белән Казанның һәм республиканың кайбер мәчетләрендә ана телебез курслары эшләвен күпләр беләдер. Кемнәр өйрәнә татар телен? Алар тел өйрәнүдә үз алдына нинди максат куя? Әлеге сорауларга җавап эзләп, без Казанның Ярдәм мәчетенә килдек. Биредә татар телен Зөһрә Ирек кызы Сәләхиева укыта. Барысы да җитди. Шөгыльләнер өчен аерым бүлмә, дәреслекләр бар. Курсны уңышлы узганнарга тиешле үрнәктәге сертификат тапшырыла. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ярдәм мәчетебездә һәм инде Киров Мәскәү район мөхтәсибәтләрендә 1 октябрьдан алып бүгенгә кадәр татар курслары дәвам итә. Без татарлар дигән курсы бик мөһим һәм инде кешеләр нык кызыксыналар, киләләр мәчетләргә, сорашалар. Әле курс башланыр алдыннан ук килеп сораштылар. Курслар качан була, татар телен өйрәнергә телибез дип шундый килүчеләр үзләре эзләп сорап йөрүчеләр бик күп булды һәм инде шактый кеше җыелды. Аллага шөкер курсларга һәр мәчеттә кем кайда якынрак яши, шул мәчеткә килеп, менә бу татар телен сөйләшү, аңлау, ысулларын алу үзе өчен бик күркәм һәм инде бу курсларны дәвам итәргә кирәктер дип уйлыйм. Нигә дип әйтсәгез, чөнки һәр ел сайын яңа кешеләр килә. Һәр ел сайын үткән елларда килгән кешеләр үзләренең дусларын, иптәшләрен китерә. Кайбер кешеләр 1 ел белән канәгать булмыйча икенче тапкыр киләләр. Бу да дини нәзарәте тарафыннан каралган, тыелмый. Шулай бу курсларны берничә тапкыр да үтеп була һәм инде үзләренең бу сөйләшү навыкларын тагын да шомартырга була һәм инде тагын да куәтләргә була. Шуңа күрә бу курсларны киләчәктә дә иншалла дәвам итсәк, безнең гомумән татар халкы нидер сәбәпләр буенча татар телен яхшы белмәгән татарларыбыз шулай ук бу сәләтне, татар теле сөйләшү рәвешен тагын да камилләштерделәр дип ышанып калам иншаллах. Меня зовут Ратахина Султана, мен хисапчи эшлим. То есть я работаю бухгалтером. Я хожу на татарский язык 2 года в мечеть Ярдәм к Зухре Ирековне. Получила базовые знания, могу понимать, что говорят на татарском языке. Дальше я, конечно, хотела бы говорить на татарском языке, ну, хотя бы какие-то элементарные вещи. Потому что все мои бабушки, дедушки знали татарский язык, говорили на татарском языке. И я бы хотела тоже знать язык предков. Исанмысыз, менің исемім Лилия, фамилиям Касимова, мен Астраханнан. На курс татарского языка я начала ходить 2 года тому назад в мечеть Ярдәм. Данные курсы, конечно же, мне очень нравятся. Прежде всего тем, что данные курсы достаточно увлекательны. Цель моя в изучении татарского языка – это, конечно же, научиться разговаривать на нем хотя бы на бытовом уровне, если не на литературном. Вот. Связано это с тем, что все мои родственники, предки, конечно же, разговаривали на нашем татарском родном языке, но, к сожалению, случилось так, что я данный язык только понимаю, но не могу говорить. Посредством курсов татарского языка, конечно же, возможно достичь разговорный бытовой язык при всем желании. Если человек хочет, он, конечно же, это достигнет. Игнат Сулейманов. Мен өзім Нижегородск районынан Казанға келдім 16 жылда. Не үшін татар тілі курсларына келдім? Чөнки менің көңілдә шундай бар потребность татар тілін білерге, татар тілінде сөйлешергә, аралашуга, коллегалар белән һәм башка кешеләр белән. Ләкин минем аралашуга авыр, иркенләп сөйләшә алмыйм. Шуңа күрә рус телендә инде күбрәк сөйләшәм. Бераз иркенләп сөйләшә, җайлырак сөйләшергә инде сизәм. Ләкин барыбер шулай яхшы, татарлар кебек, авылдан кебек сөйләшә алмыйм. Туташларның русча аралашуына гаҗәпләнмәгез. Алар бик оялчан икән, камерага карап сөйләргә кыймадылар. Мотивацияләр нинди көчле булуын
Үзегез дә ишетеп торгансыздыр. Димәк, мәчетләрдә татар телен өйрәнү дәресләре теләге булганнарга дөрестән дә ярдәм итә аладыр.